Хыялга тугры калган һәм тормышты ыңгай якка үзгәртергә ынтылган төбәктәр рәтнәйнә Яремкә авылы. Туган төяген тулыгынса аяк итү хыялы бүген ысым барлыкка әйләнеп килә. Кемдеңдер күрһәтмәһе түгел, күңел кушуы менән якташтары мәнфәгатендә эштәр аткарган. Ямәгать эше яшәү рәвешенә көндәлек ихтыяҗга әйләнгән кешеләр яшәй был авылда. Итәкче яшьтәр аралашу дигән мөһим канунды аякка бастыра. Ямәгать эшләренә күтәрә. Бүген тормыш тапшыруы республикабызның күп ханлы бәйгеләре иңүсеһе Шаран районы Яремкә авылында. Бик күп кешеләр үзләренең исемнәрен яхшы эшләре менән авыл һәм район тарихына индерделәр. Төрле милләт халкы бездә: башкортлар, татарлар, чуашлар, марилар, хәтта казахлар да бар. Әле дә шул кәеф булмаган көннәрне басуларны урап чыксам, үзем инде тагында шул көч алып, илһам алып, шуны алып барырга дәрт кереп китә. Олыларның аксакаллары әйтү буенча, менә 1866 туган, 68-дә, 88-ләрдә, 90-ларда туган бабайларның әбиләрен сөйләү буенча, бу инде 18 гасырның башларында килгән. Иң беренче Яр Мәхәммәт дигән кеше икән, исем Яремкә улы шуңардан. Шуңардан соң һәр вакытта имамнар булган, мөгаллимнәр булган. Безнең авылыбызда менә Закир Хабый ул чаккан, аны әткәсе битендә ат белән хаҗ кылган. Шуның өчен дә бу дини юллар безнең битендә гомергә килгән һәм дә безнең дини тәрбиялеләр. Без инде үзебез шуның белән гамәл гыйбадәт кылмакчы, яшәмәкче һәм дә балаларга шул тәрбиядә кысылабыз инде. Шуңардан соң безнең авылыбызда бит менә 23 съездның делегатлары бар. Шуңардан Башкортстан, Сырга депутатлыкка делегаттар бар бит инде. Дуслык бердәмлектең әсәһе тибеп. Башкорт белән татар, суаш белән рус һәм башка милләт вәкилләре Шаран районы Яремкә авылында бер тугандай гомер итә. Оешканлык көчле булгас, авылда матур, гаиләләр дә тату, һәр сарала югары кимәлдә үтә. Дүртүле авыл советының төп байлыгы уның эш һөяр халкы. Монда бер йорт икенчесеннән матуррак, яхшырак. Бик күп кешеләр үзләренең исемнәрен яхшы эшләре менән авыл һәм район тарихына индерделәр. Туган җирләренә хөрмәт һәм дан килтерделәр. Авыл халкы 20нче буаттың башкорт әдәбияты язучысы Закир Хәди һәм бөек ватан һугышы герое Салих Сабитов менән горурлана. Иртәнге 3-тә безнең авылны фермадагы савучылар уята. Алар әкрен генә фермага элекке замандагы кебек, безнең әткән-әнкиләр йөргән кебек, сыер савырга юнәләләр. Һәм инде шушы бөтен авылны уята. 6-да, 7нче яртыда көтү чыга башлай, халык безнең мал-туарда тота, ул да безгә бик файдалы, халыкның үзенә дә файдалы. Һәм 7-дә уже безнең трактористларыбыз, механизаторларыбыз эшкә юнәлә. Мәктәп автобусы Яремкә авылындагы балаларны Дүртиле мәктәбенә матур итеп алып китә. Яремкә авылында барлыгы 117 хуҗалык бар. 271 кеше яшәй. Шушы 271 кеше арасында 58 бала хисаплана. Һәм инде безнең гаиләләр арасында 6 гаилә күп балалы гаилә дип шутлана, санала. Иң күп балалы гаилә безнең Усмановлар гаиләсе. Алар гаиләсендә 7 бала тәрбияләнә. Һәм инде 4 балалы гаиләләр дә бар. Алар безнең Харисов Роберт белән Алсу гаиләсе. Авыл yerində кем нисек булдыра шулай дөнья көтә. Эш юк дип зарланып ултырмайлар. Күпләп мал-туар, кош-корт асрай, уңган хуҗабикәләр майын каймагын хата, еләк бәшмәген ия. Тәвәккәл һәм игәрләрнең дөньяһы ла итеш, истәлиләм ул. Атай урында мин калдым хәзер. Менә сарыклар белән булышам, сарыклар үстерәбез. Мин үзем белем техникум бетердем, механизатор булып. Үзем җирдә эшләйм, малчылык белән булышам. Шуның белән балаларны да үземнең малайларны да, кызларны да эшкә өйрәтеп, авылда калдырырга исәп. Менә безнең һәрбер баланың үз эше бар аның. Менә ул малай, ул атасы белән тышта йөри, мал карай, трактор белән басуга йөри. Кызым минем белән өйдә. Идән җуа, табак сау җуа, бәлки малайны караша.
Без каяна белән торабыз, алар да безгә нык булышалар. Уртанчы малаем атасы белән бергә көрт күрейләр кыш көне, җәй көне бүтән җирен бакчада да уташалар миңа. Әле шул менә сарыклар алганда грант белән биялары салдык, жаңа пресс алдык. Жаткылар, тракторлар, комбайннар барсы да бар. Эшләйбез үзебез көч белән. Яшь буын вәкилләре булган Харисовтар бәхеттәрен туган төяктә табып, киләсәккә ышаныс белән карап гомер кисерә. Кыз белән малай алар волейбол белән шөгыльләнәләр. Кыш көне чанада йөриләр. Бәләки да спорт ярата. Барсы да алар бер-берсенә ярдәм итәләр. Он башлап үгез башы малы бар. Шул үзебезгә балаларны үстерергә җитә, шул киендерергә үзебез шишен тотабыз инде. Мәктәпкә йөрергә җирак булса да, 2 километр булса да, аларны автобус йөртә. Без үзебез бәләки чакта җыяу йөридек. Әлбәттә, хәзер менә автобус барансына рәхмәт. Малайлар, Аллага шөкер, әтей без монда калабыз, сиңа помогать итәбез. Шунда гаилә корырбыз дип миңа ошаганнар. Алай шәһәргә китәбез дип әйткәннәр юк. Хатын-кыз бәхете ул гаиләне балау, тәрбияләү, бала үстерү, дөрес өнөө бирү, юлга бастыру. Тормыштарында тәвәккәллек ярылып яткан ишле балалы йорт иман, сәламәт рух һәм тырышлык белән хугарылган. Мирас итеп калдырылган ата йорты 2 буын вәкилен тормыштың ыгы-зыгыһынан хаклап, яклап торган ышаныслы кылга һәм калкан булып тора. Бүгінгі күндә районыбызның депутаты Файзуллин Игорь Радикович хуҗалыкның башлыгы һәм инде кешеләргә ул эш урыны тәэмин итеп, матур итеп, якын тирәдәге җирләребезне эшкәртеп, үзе техника алып, яңартып, техникларны малтуар белән шөгыльләнеп тора. Бүген инде безнең авыл тирәбездә бер генә эшкәртелмәгәндә җир юк. Яз җитсә, якын тирәдә техника эшләй башлай, көз җитсә комбайннар, икмәк уралар. Без шуңа бик шатланып, горурланып яшәйбез. Ярәмкәләр һәр эштә беренсе. Иң алданы кыш корталар, бесәнгә төшәләр, бакса утырталар. Был авылда буш басулар юк. Бөтә яландар сәселә, урыла, мул уңыш йыла. Егәрлеләр яшәгәнлеге ихаталардан күренә. Шаран районындагы эшкуарларның иң уңышлыһы ла ошо авылда. Безнең хуҗалык инде бу 2005 елда барлыкка килде. Аның нигез салучысы безнең әтиебез Файзуллин Радик Салих улы булып килде. Мин инде үзем тәбәтү белән инде шул әтием белән бергә шушы хуҗалыкта эшләп биреп, үзем заочно Башкорт дәүләт аграр университетына укырга кереп, әтием белән эш алып бардым. Безнең инде башлаган мәлдә 60 гектар җирдән эш башладык инде. Шул 2009 елда без инде шушы 4 еле авыл биләмәсендә эшләй башладык. Ул вакытка инде без килгәндә үзебезнең 500 гектар җиребез бар иде. Труд колхозы бик авыр хәлдә инде. Әтиебез шушы Ярәмкә авылыннан чыгышы булганга күрә инде аның нык кайгырадыр. Шул туган авылы тарала дип инде шуңа инде хуҗалык авыр хәлдә булганга инде без инде колхозны шул арендага алып, басуларны җиренә иткереп эшкәртеп инде күп җирләр чәчелмәйдер. Без инде шул эшләрне тәртипкә китереп эш башлап җибәрдек. Тапкан малын эшлекле уҙаман үҙ гаиләһе мәнфәғәтендә генә кулланмай. Ярәмкәлә буш торган йорттарҙы һатып алып, ауыр хәлдә калган алдаштарына бушлай тапшыра. Һоҡланғыс эштәрҙе һүҙ менән түгел, йәшәү миҫалында эш менән күрһәтә. Крәҫтиән фермер хужалығын итәкләргә лә, Шаран районы депутаттар советы рәисе вазифаһын башҡарырға ла ваҡыт та, көс тә таба. 400-гә якын эре мөгезле баш малыбыз бар. 40лап баш атларыбыз бар инде. Малчылык бүгенге көндә инде ул теге әзрәк авыррак булса да инде аны алып бару инде барбырда ничектер. Күңел өчен инде нык якын. Безнең хуҗалык инде районыбызда иң яшьләрнең берсе булып саналадыр инде. Күбесе 90-нчы еллардан башлаганнар эшләрен без инде менә шул 15-16 ел гына эшләгәнебезгә. Шуңа карамастан безнең коллектив районда иң зурлардан санала. Безнең бүгенге көндә 42 кеше постоянно эшләй. Минем инде
бәхетемә күрә шул барыбер да гаилә яклап терәгем бар. Әнием, сеңлекәшем, хатыным, үземнең 2 балам инде, алар һәрвакыт инде миңа шул җылы сүзләре белән көч биреп, дәрт биреп торалар. Ярәмкәнең булдыклы улдары авылдаштарын эш урыннары белән тәэмин итһә, Гүзәл Шакированың йортында елның һәр мизгелендә матурлык тантана итә. Эшләй башладым, чәчкәләр. Иң беренче эшләгән чәчкәләр менә шундый лилиялар иде, 1 метрлы, ак төстә иде. Аны тагын икенче көнне килеп алып киттеләр, бик матур дип. Менә шайтырып 3 ел буена мин эшләйм изолон дигән материал белән. Кайтартам Самарадан. Барсына да бик ошай. Бик матур. Баштагы инде бүләк иттем барсына да, күп кешегә. Бүләккә килеп алып китәләр инде. Эшләр инде материал яклап ярдәмдә итә инде үземә. Материалын алырга булса да була инде аның акчалары дөресен әйткәндә. Кешегә тоже күңелләренә җылылык, миңа да тынычлык, җылылык, матурлык инде өстәп тора. Мин сезгә бүген шундый орхидеяның бер чәчкәсен эшләп күрсәтәм инде берсе. 7-8 сантиметр буладыр инде. Кисәм, аны 5 частька бүләм инде. Өрекәмдә. Шулай иттереп. Шундый формалар придавать итәм, чтобы более естественнорак булсын өчен инде. 5 лепесточек орхидеяның. Шуларны тигез иттереп, по линии кисәмен. Чәчкәләрем нык матур булган дип WhatsApp-тан эндәшкән сайын минем кызлар, минем инде һаман да эшлисе килә инде. Һаман да аларны яптыратасым килә. Килеп чыкты шушындай орхидея мин кискәннән соң. Шуннан соң хәзер ясайбыз уртасын. Менә шайтырып куям да. Хәзер. Менә булды аның уртасы. Форма придавать итәбез. Фен белән. Шушындай бәләкәч кенә бер тагын бер деталь уртасы. Шуны инде уртасына клей белән ябыштырып куям. Шак кына инде шушы усикның урталарын яргалайм. Более-менее теге пушистырак булып торсын өчен инде. Теләгем шул, һәр хатын-кызның тормышы чәчәк кебек булсын. Бер кемдән дә аерылмай улар. Авыл yerендә мал асрап, бакса үстереп, балаларына ярдәм итеп яшәйләр. Әмма күңел түрендә яшәгән, кул эшенә вакыт бүлеп, тирә-якты үз иҗады белән матурлыкка күмеп яшәүләре осталарның иң зур бәхетелер. Судьялар, прокурорлар чыгарган, композиторлар чыгарган. Һәм мин бик горурланам шушы авылда үзем туганга, шушы авылда яшәргә туры килгәнгә, кешегә файда китерергә туры килгәнгә. Безнең авылыбызда матур гына социаль культур үзәк бар. Бу социаль культур үзәктә Әхмәтов Альфира Максумовна эшләп килә. Бөтен йолалар, гореф-гадәтләр матур итеп үткәрелә. Ярәмкә авылының иң күркәм һәм яньле урыны социаль мәдәни үзәк. Заман Сабин алдында Каһарман Батыр, Дан орденының тулы кавалеры Сәлих Сабитов исемендәге аллея, Бөек Ватан һугышында катнашучыларга багышлап, мемориаль тактаташ урынлаштырылган. Безнең яклар дала, урман ягы, уфыкларга җитә кырлары, безнең яклар кояш, нурлар ягы, кунакчыллык ягы, җыр ягы. Биек тауның башларында җил әйләндерә башны, әллә язмыш, әллә ялгышлар әйләндерә башны. Бөтә башлангыстар Ярәмкә авылынан башлана. Бүген улар халыктан экспонаттар йыйып музей оештырган. Мәдәният йорты менән фельдшер-акушерлык пунктын үз исенә алган күркәм социаль мәдәни үзәкте дәрт дарманы ташып торган Ярәмкәләр гөрләтә. Адна һайын ниндидер сараның үтүе күптән йолага әверелгән. Халык фольклор ансамбле
2015 елны халык исемен яулаган иде. 2018 елда без халык исемен якладык. Бу ансамбль инде бик актив, авылыбызның мәдәни тормышында бик актив катнашучы, авылыбызда гына түгел, районда, республика күләмендә, регион ара конкурсларда катнашып, күп тапкырлар лауреат исемнәре яулаган коллектив. Егетләр вокаль ансамбле безнең мәдәният йортыбызның горурлыгы. Алар инде йөзек кашы районыбызда узган, авылыбызда узган чараларда актив катнашып, үзләренең кабатланмас моңнарын бүләк итүчеләр. Безнең авыл хуҗалык эшчәннәребез һәрберсе үзенең урында беренче урыннарны гомер буена яулап килделәр. Сабан туена чыксалар, көрәшчеләребез беренче урында булды. Шундый авылның бер мәзәге дә бар. Әти бабалардан калган бер әйтемнәре бар шундый. Ярәмке авылы зур авыл, зур булса да бур авыл. Ярәмкедән хатын алсаң, урлап та туйдыра авыл дигән бер мәзәге дә бар. Bütün бәйрәмнәрдә, bütün булган конкурсларда безнең хуҗабикәләребез мондый гына түгел, моңардан күбрәк тә, моңардан байрак та табыннар әзерләйләр. Үзебезнең милли ашлардан тәйкмәкләр, берничә төрле тәйкмәк, үзебезнең хуҗабикәләр пешергән авыл хуҗабикәләр һәм вак бәлеш, кабак бәлешләре, розалар и безнең макталган чәкчәк, безнең якларда гына мондай эре чәкчәкләр пешерелә. Һәм төрле пироглар и башка тәмтемнәр. Балалар коллективлары эшләп килә, рухият ансамбле, спектакльләр куябыз, бик күп чараларда катнашабыз. Инде менә быел Аек авыл конкурсы кысаларында бик күп чаралар уздырдык һәм инде шушы халык фольклор ансамбле яшь йөрәкләр халкыбызның гореф-гадәтләрен кире кайтару өчен, тергезү өчен бик күп көчен сала. Быел инде бик күп фольклор күренешләр яңартып, матур иттереп, шушындай чараларга яңа сулыш өрдек. Бу инде теге каз канаты сыдыру, каз өмәсе, мәтрүшкә бәйрәме, самавыр тазарту юласы, менә шушындай матур күркәм йолаларыбызны халыкка кайтарып бирәбез. Ярәмке авылында күп милләтле халык яшәй. Шуңа ла белем усагында балаларга мәктәп елларында ук илһөярлек, төрле милләт мәдәниятенә, теленә ихтирамлык тәрбияләнә. Бүгенге көндә инде мәктәптә төрле телләр укытыла, башкорт теле, татар теле, рус теле һәм чуаш телләре укытыла. Чит телләрне алсак инде инглиз теле укыйбыз. Мәктәптән калып төрле шөгыльләр белән шөгыльләнәбез. Бик төз атучы дигән кружок алып баралар һәм дә инде алар үзләренең кызыксынган эшләрендә мастерскойда да эшләп бирәләр. Республика яшьләр арасында үзен һәр яклап лайыклы таныткан Айнур Гыйбатов та авылы мәктәбен алтын медалга, нефть-техник университетын кызыл дипломга тамлаган. Я уверен, что для любого человека источником вдохновения является его малая родина. Конечно же, для меня это Еремкино. Еремкино – это не просто село, это село возможностей. Именно здесь у нас созданы благоприятные условия для развития абсолютно любого человека. У нас здесь замечательная сельская школа, в которой трудятся высококвалифицированные специалисты, и благодаря которым мне удалось закончить школу с золотой медалью. Конечно же, у нас здесь огромные возможности развиваться по всем направлениям. У нас есть замечательные артисты, талантливые спортсмены, и все они показывают хорошие результаты как на региональном, так и на федеральном уровне. Но самое главное, конечно же, для любого человека – это атмосфера дома. Минем әти белән әни көндә 3-5 туралар, баралар эшкә. И они мне дают огромный пример, большой стимул трудиться. С самого детства они мне показывали этот пример больших достижений. Что папа, что мама у меня имеют огромные достижения как на республиканском, федеральном уровне. И, конечно же, это позволяет мне не останавливаться. Вот, буквально недавно один из моих проектов вышел в финал международной премии «Мы вместе», которая проходит под руководством Владимира Владимировича Путина. Конечно, в нашем селе огромные возможности, у нас все трудятся, люди заняты в агропромышленном комплексе, это позволяет нам видеть хорошее будущее нашего села. Халык белән бергә төзелгән мәчетне без матур итеп ачтык. Бу мәчетне авылыбызның имам хатибы Нурмөхәммәд хәзрәт
тырышлыгында төзедек. Һәм бүгенге көндә дә Нур Мөхәммәд хәзрәт күп кенә эшләрне халык белән бергәләп алып барып чыга. Зияратларны карайлар, күлләрне яңарталар хәтта. Быел бит инде менә җыл шундый коры килде. Авылның уртасындагы бәләкәй генә күлебез кипте. Һәм инде авылның актив кешеләре белән бергәләп, Яппаров Рамиллар катнашып, матур итеп, күлебезне су белән тутырдык. واشهد أن محمد رسول الله. Авыл өстенән илаһи моң булып агылган адан тавышы Яремкә авылы мусулмандарын мәсеткә әйдәй. Йорттарда хатын-кызлар табын әзерләй, авыл ахакалы Коръән ашалдынан өгет нәсихәтләрен yetkерә. Ак яулык ябынган инәйдәр тәсбих тарта. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Безнең инде авылыбыз Аллаһка шөкер бик дини авыл. Һәрберсе дә 1960 кирпасы проатмия кәсәгендә мәчет төзелгән. 104 елларда искергә үтеп инде менә яңа мәчетләр салдык инде. Шуңарда соң һәр вакытта имамнар булган, инде мөгаллимнәр булган. Безнең авылыбызда менә Закир Хади, ул саккан аны әткәсе бит инде ат белән хаҗ кылган. Шуның өчен дә бу дини юллар безнең бит инде гомергә килгән һәм дә безнең дини тәрбиялеләр. Без инде үзебез шуның белән гамәл гыйбадәт кылмакса, яшәмәкче һәм дә балаларга шул тәрбиядә кысылабыз инде. Кемдәндер ярдәм көтмәй, үз көсенә таянып, һәр башлангычты күтәреп алып яшәй Яремкәләр. Социаль селтәрдә авыл халкы төрле мәсьәләләрне хәл иткәндә оста куллана. Бөтә яңалыктар, теләктәр, кәңәштәр авыл чатына һалына. Бер нәмәлә яшерен батырын эшләмәй. Барыһы ла асыкланасык. Яремкә авылы халкы Рәсәйнең бәләкәй авылдарын сифатлы мобиль элемтә һәм югары интернетка тоташтыру буенча тавыш бирүдә Башкортстанда беренче урынга чыкты. Димәк, киләсәктә авылда яхшы мобиль элемтә һәм интернет булуына өмет зур. Булдыклы, уңган, илһияр булганга, кешелек дөньяһындагы иң күркәм сифатларның тамыры тап ашы төпкелдәлер. Бүгенге көндә безнең юлларыбыз бик яхшы, баганаларыбызда утларыбыз бар, төннәрендә йөрергә була. Шулай ук культур үзәк эшләп тора, фельдшерыбыз эшләп тора, почтальоныбыз да бар. Һәм bütün чараларда актив катнашып, конкурсларда актив катнашып яшәп киләбез. Быелгы елны Яремкә авылы, Аек авыл 2021дә катнаша. Мин Яремкә авылына чын күңелдән уңышлар теләйм һәм инде җиңеп чыгып, bütün үзебезнең теләкләр чынга ашсын. Бездә һәр бер табан сөрелмәгән җир юк. Шуннан кеше икмәкне ала битендә, кормасын ала, фуражын ала, акчасын ала битен сала битендә. Бундай безнең авыл бу көне таралыр дигән өмет юк. Аңа карата бигрәк һәр кеше үзе аерым булса да, аерым доза көтсә дә, яңадан бөтенесе нинди эшкә булса авыргыза. Менә бер мәсьәлә, бер җыр җанып китте бит. Килгәннәр җанып китте. Бөтен авыл кузгалып, 2 көн ичендә мара 100 меңгә акча бирделәр. Шуңарда сылар иш балалы, бара полный квартира бирделәр бит. Без Марат Музагыз ул инде руководитель дигән күбәтендә марга 20 квадрат агачта үз алып, бу бисептеп, 2 көн ичендә бер көн бу бисеттек, 2 көнне без кайтарып, bütün материал әзерләдек. Авылның шул кадәр безнең бердән аның бер генә характер ягы бар. Менә мин үзем яшьчагында көрәшеп итеп йөрдем бит инде. Әгәр дә син дөрес икәнсең, син һәр вакытта кеше ярдәмгә килеп поддерживать итә. Дөрес түгел икәнсең, моңгайга бәреп әйтә, туктата, 2 көн уза. Менә авылыбызда мин кая гына барсам, бик алхамдулилlah шура белән күп йөрим. Авыл белән һәр вакытта горранам.